В прошлом году мы уже задумывались про это расширение. Олег Пузырев арендаға жер ала, шунда ферма түзмәкче була. Агростартап проекты турында ишеткәч, катнашырга карар кыла. Собирали документы, бегали, нервничали, переживали. Документ җыеп тапшырды, күпме борчу, нервлану. Күпмедер вакыттан соң безне җиңүче дип игълан иттеләр. Олег КФХ ачып җибәрәм, чөнки конкурс шарты буенча 2 атнада ачырга кирәк. Әмма күпме көтсә дә грант акчасы килми. Крестьян фермер хуҗалыгындагы яңа сөтчелек комплексы өчен урында әзерләнгән иде. Ул менә шушында төзелергә тиеш иде, ди фермер. Анда яшәячәк 40 савым сыеры өчен азыкта әзерләнгән. Менә ул 200 тоннага якын пешән. Алай гына да түгел, әлеге комплекста эшләячәк хезмәткәрләр белән дә сөйләшеп куелган булган инде. Олег Пузырев кебек акчасыз калучылар Татарстанда 98 кеше. Эш шунда җиңүче дип табылган 162 кешенең 64-нә генә грант акчасы бирелә, ә калганнарга җитми. Именно на горячую линию омбудсмена начали поступать. Мөрәҗәгатьләр башта омбудсменның кайнар элемтә телефонына килә башлады. Аннары очрашырга сөйләштек. Без хәзер зыян күргән барлык эшмәкәрләр турында мәгълүмат җыябыз. Беренче очрашуда Татарстан прокуроры да катнашкан. Прокуратура конкурс барышында закон таләпләре үтәлешенә бәя бирәчәк. Шулай конкурс узганнан соң кайбер нәтиҗәләрнең ни сәбәпле кире кагылуын тикшерәчәкбез. Хәзерге вакытта Төбәк авыл хуҗалыгы министрлыгыннан беренче документларын сорап алдык. Авыл хуҗалыгы министрлыгының үз аңлатмасы. Монда әйтүләренчә, җиңүче белән грант алучы икесе ике төшенчә. Иң күп балл җыючылар грантополучатель дип аталган. Ул безнең бюджетның ассигнованиелары күпме бюджетта акча каралган, шуңа шуларны алучылар грантополучатель булып бара. Әлбәттә инде калганнары безнең конкурста җиңүче дип атала по порядку, но алар дополнительное финансирование булган чиракта гына аларга по очереди бирелә инде. Министрлык хәзер башка фермерларга нәрсә тәкъдим итә? Бу хакта тулырак шимбә көнне адымнар тапшыруында карый аласыз. Рания Абдрахманова, Данил Филатов, Яңа Гасыр каналы.